Казанның күп профилы 187 лицейында, башкала шәһәре мәктәпләрендә төрле фәннәр буенча белем бирүче укытучылар арасында тел сагында ир-егетләр дип исемләнгән педагогик уен булып узды. Быел ул 5-нче тапкыр оештырылды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов язмасында. Конкурста бары тик Казан мәктәпләрендә дәрес бирүче ир-егет укытучылар гына катнашты. Барысы 4 команда. Вахитов һәм Идел буе районыннан Казан егетләре, Киров һәм Мәскәү районыннан татар бөркетләре, Калканнар командасы авиатүзелеш һәм Яңа Савин районын тәкъдим итте. Совет районыннан Җилкәннәр командасы чыгыш ясады. Бик зур рәхмәт, безнең күп профильле лицейда шундый матур, шундый кирәкле бәйрәмнәр үткәргән өчен. Бөтен участникларга, бөтен ир-егетләребезгә без телибез беренче урыннар и иң зур кайфләре булсын инде. Хөкемдарлар 5 номинациядә көч сынашуга бәя бирергә тиешләр. Беренче этап таныштыру, икенчесе командалар белән чыгыш ясау, өченчесе капитаннар ярышы, дүртенчесе теле барның иле бар исеме астындагы чыгышлар. Соңгысы ирекле темага татар драма әсәрләреннән сәхнәләштерелгән эзек күрсәтүне үз эшенә ала. Конкурс ел сайын да булса күренекле датага багышлана. Менә узган ел без бөек җиңүнең 75 елына багышлангайдык. Быел инде туган телләр елы, халыклар бердәмлеге елы бит, менә шушы күренекле датага шулай без аны багышладык. Ләкин аның конкурсның төп нигезе булып тора тел, туган телләрне саклау, татар телебезне саклау, үстерү буенча юнәлтелгән. Әлбәттә, егетләребез ел сайын бик теләп катнашалар. Хәтта менә быел да әйттеләр әле, безнең инде киләсе елга командалар әзер дип. Чөнки алар аңар яратып карыйлар. Безнең инде максатыбыз да шул, чөнки һәрбер конкурс инде ул ярышу бит. Әгәр дә сөйнеп кайтып китәләр икән, канәгать икән, демәк ул безнең өчен безнең максатыбызга без ирештек дигән сүз. Моның максаты бик зур. Без бит әйтәбез инде, татарлар милли мәгарифкә ия булган халык дибез. Һәм менә бу егетләр катнашкан, алар төрле предмет укыта торган укытучылар, татар телендә предметларны татар телендә укыта ала торган егетләр алар. Ягъни милли мәгарифнең үсешенә татар теле әдәбияты укытуга түгел, бәлки фәннәрне татар телендә укытуга үз өлешләрен куя торган һәм бу өлкәдә чынлап та уңышларга ирешеп була икәнлекне күрсәтә торган егетләр. Шуның белән бик мөһим конкурс. Укытучы һәр яклап та уңган булган булырга тиеш һәм әлеге чара нәкъ шуны раслады да. Һәрберсе тырышты, җырладылар, биеделәр, уйнадылар, биремнәрне җиренә җиткереп башкардылар. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары.